Жиханға яңа көн туды. Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме һәр барчагызга хайырлы эш көне, уңышлар һәм яхшы кәеф телибез. Календар битләрендә 24 март, чәршәмбе көн. Бу көн тарих битләрендә нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 1882 елның 24 мартында немец микробиологы Роберт Кох туберкулез авыруын китереп чыгара торган ярсыткычны таба. Әлеге ачыш белән ул 1905 елда медицина өлкәсендәге казанышлар өчен Нобель премиясын ала. Шулай итеп, 24 март бөтен дөнья туберкулез авыруына каршы көрәшү көне дип игълан ителә. Шулай ук бүген хәрби һава көчләренең штурман хезмәткәрләре һөнәри бәйрәме. 24 март бик күп танылган шәхесләрнең туган көне. 1871 елда мәшһүр тел белгече, көнчыгыш телләрне өйрәнгән галим Александр Шмидт дөньяга килә. Шулай ук бүген тагын бер киң кырлы галимебезнең туган көне һәм күз алдыгызга китерәсезме? Ул да тел белгече. Тормыш җиләре Әлфия Шәүкәт кызы Юсупованы 1983 елда Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты факультетына алып килә. Шушы очрашудан алып, ул бөтен гомерен татар телен, аның лексик составын өйрәнүгә, сүзлекләр барлауга багышлый. Остазы, күренекле галимә, филология фәннәре докторы Флора Сафиуллинаның эшен дәвам итә. Білім бәхет ашқышы, дәрәжәнең басқышы. Халқыбызның әлеге тапқыр гыйбарәсенә профессор Әлфия Шәүкәт кызы Юсупова мәктәп елларында укытышына. Мин гомер буе татар теле укытучысы буларга хыялландым. 4-нче класстан минем әлбәттә әйбәт укыдым. Миңа математик булырга да тәкъдим иттеләр, чит телләр факультетына барырга да, табиб булырга да, әмма минем карарым нык иде, мин татар теле укытучысы булам. Һәм күз алдына китерегез, бу 80нче еллар татар теленә мөнәсәбәт бөтенләй икенче төрле. Мөнәсәбәт түгел, әтелгә мәхәббәт өстен чыга. Туган авылы Иске Шаймырзага татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып кайтыр өчен Әлфия Юсупова Казан дәүләт университетына укырга керә. Белемгә омтылган студентны шунда ук тәҗрибәле галимнәр күреп ала. Минем язмышымда менә шушы фәнгә керүдә, фән юлыннан китүдә, университетта эшкә калуда төп рольне уйнаган кеше, ул минем остазым, кызганычка каршы мәрхүм Флёр Сафиуллина. Ул 2нче курстан мине күреп алып, курс эшләре эшләтеп, фәнни түгәрәкләргә тартып, соңыннан инде университетта эшкә алып калып, соңыннан аспирантурага алып, кандидатлык, докторлар диссертациясе яклауда ул минем һәр вакыт җитәкчем, теге киңәшчем булды. Мин аңа бик рәхмәтле, һәм менә бу сүзләребез дә аңа дога булып барсын. Флора Сафиуллина мәктәбен үткән галимәләр арасында Әлфия Шәүкәт кызы үзенә карата бик таләпчән булуы белән аерылып тора. Бер туктаусыз белемен камилләштерә, гел яңалыкка омтыла. Флора посылган юл буенча шуңа тугрылыклы булып, ул татар лексикографиясе өлкәсендә эшчәнлек алып бара. Аның инде кандидатлык һәм докторлык диссертациясе дә шушы юнәлештә. Ул гаҗәп дәрәҗәдә катлаулы өлкә дип әйтәм мин лексикография өлкәсен, чөнки Борынгы гасырдан килгән, инде ул ныклап торып 19нчы гасыр сүзлекләрен, һәр бер сүзлекне алып, кул язманы укып, шәрехләп, шуларны өйрәнеп, фәнгә, менә аларны система белән керткән һәм лексикографиядә зур бер юнәлеш булдырган галимә дип әйтәм мин Әлфия Шәүкәтовна. Аралашу гыйбарәләре биргәннәр, сөйләм стереотиплары биргәннәр. Тагын бер кызыклы ала. Әлфия Юсупованың Казан университетында эшли башлауына 30 елдан артык вакыт үтеп киткән. Хыялына әнә шулай төзәтмәләр кертә ул. Мәктәп укытучысы буласы белгеч, бүген иң югары гыйльми дәрәҗәләргә ия галимә. Әлфия Шәүкәтовна белән без инде шактый еллардан бирле таныш, ул минем якташым. Әлфия Шәүкәтовна безнең институтыбызда, университетта бик зур эшчәнлек алып бара. Ул төрле җаваплы вазифалар башкарды һәм башкарып килә. Шактый еллар дәвамында кафедра мөдире вазифасын башкарды. Декан вазифасын башкарды. Шулай ук бүгенге көндә безнең яңа дөнья күләмендә эшли торган институтыбыз бар, Каим Насыйри институты. Әлфия Шәүкәтовна шушы институт белән җитәкчелек итә.
Моннан тыш Әлфия Шәүкәт кызы университет күләмендә тюркология юнәлеше эшендә җаваплы. Төбәк ара һәм чит илләрдә татар телен танытуда да зур өлеш кертә. Университетта 2013 елдан бирле татар теле курслары эшли. Беренче көннән үк оештырып җайга салып җибәрүче, фәнни методик әсбаплар белән тәэмин итеп торучы да нәкъ менә Әлфия ханым. Әлфия Шәүкәтне инде мин бик күптәннән беләм. Мин аны бик зиялы, бик укымышлы, тирән белемле галим буларак беләм. Һәм шул ук вакытта бик ачык күңелле, гади кеше буларак та беләм. Менә бу сыйфатлары аңа студентларга яхшы остаз булырга, киңәшче булырга, ә безгә, аның коллегаларына дус булырга, фикердәш булырга бик ярдәм итә. Әлфия Шәүкәтне менә безнең бүгенге көндә югары мәктәптә иң колаш җәеп, иң актив, нәтиҗәле эшли торган галимнәребезнең берсе. Менә 3 ай саен безнең университетта рейтинг чыга. Иң шушы фәнни хезмәтләр бастыру, фәнни хезмәтләр язу юнәлешендә. Менә бу рейтингларда Әлфия Шәүкәтне һәр вакыт иң алдынгы рәтләрдә. Тырышып алдыңгы булуның да хикмәте бар. Әлфия Шәүкәт кызы Йосыповага Татарстан Республикасы югары мәктәбенең ат казанган хезмәткәре исеме бирелде. Студентларым бик тырыш. Мин аларны бик яратам. Мәсәлән, мин дәрес укытканда да төрле биремнәр бирелә бит инде, гамәли дәресләрдә. Алар мин көткәннән яхшырак итеп эшләп киләләр ул эшләрне. Яратып эшләгән эшне студентлар үзләре дә тоя. Әлфия Шәүкәтне безгә тюркология фәне буенча керәм. Һәм әле безгә бу семестрдан гына керә башлады. Һәм инде беренче дәрестән үк аның ниндидер шын профессор булуы минем өчен шунысы исбатланды. Чөнки ул сөйләгәндә ничектер ул галимнәр турында сөйли һәм тулысынча бер кайын укымыйча үз эшеннән сөйли һәм мавыктыргыч вакытта сөйли. Сөйләгәндә менә аңа кереп китеп, ничектер тыңлап утырасың, рәхәт итеп, дәрестә тиз генә үтеп китә. Аннары әле өйгә кайткач та шул галимнәр турында тагын да кызыксынып, актарып карыйсың, нинди өлкәдә эшләгәннәр микән, тагын нинди уңышлары бар микән дип. Менә ул шундый укытучы, ул бер генә андый укытучы дисәң дә була. Дәрес буе тыңлап утырырга бик рәхәт. 2-5 куярлык гомер бәйрәмендә әнә шулай яраткан эшендә студентларга белем биреп каршыла профессор, филология фәннәре докторы, Каюм Насыри институты директоры Әлфия Шәүкәт кызы Йосыпова. Шундый сүзләр кирәк, сагыш куа торган, аны ишетүгә кабат туа торган. Яшеннәрне куып, кояш чыгарырдай, сабый баласыман ихлас куанырдай. Шундый сүзләр кирәк, тәме бетми торган, шундый сүзләр кирәк, җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтелә соң сирәк? Жылы сүзләр әйтик әле күбрәк. Шундый сүзләр кирәк, тәме бетми торган, шундый сүзләр кирәк, җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтелә соң сирәк? Жылы сүзләр әйтик әле күбрәк. Сүзләр кирәк, өмет бирә торган, чын күңелдән әйтеп бәхет үрә торган. Кирәк ачар өчен, алар күңел күзен, үзең гади булсын, алтын булсын сүзең. Шундый сүзләр кирәк, тәме бетми торган, шундый сүзләр кирәк, җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтелә соң сирәк? Жылы сүзләр әйтик әле күбрәк. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген безнең студиябызда кунакта танылган җырчы, Башкортстанның халык артисты Әнвәр Нургалиев. Әнвәр әфәнде, исәнмесез? Хәерле көннәр. Исәнмесез, саумсыз. Менә без инде беләбез, Әнвәр әфәнде, сез бу көннәрдә Татарстанда кунакта, Казанда гастрольләрегез дәвам итә һәм инде төрле концерт тамашаларда катнашасыз, шулай бит. Артист тормышы бит инде ул я концертта, я юлда. Әлбәттә, инде бу җиңелләрдән түгел. Менә әйтегезче, шулай итеп һәр
көнне, яхшы кәефне, күтәренке рухны кайдан аласыз? Чыганагы бармы аның һәм менә бәлки безнең тамашачыларыбызга да файдалы киңәшләр бирерсез? Ну, инде теге авыр дигәннән ул авыр, ну рәхәт авыр. Гастрольләрдә йөрү, ул без аннардан башка яши алмыйбыз. Кайфны, яхшы кайфны мин алам тамашачымнан. Алар шундый позитив, менә берсе көнне кичә булды концертларыбыз. Халык инде бик матур кабул итә, мин алардан арган хәлдә дә мин рәхәт итеп барыйм. Әммәдер иртән эшли торган, үзегез генә белә торган ниндидер эшләр бармы сезнең шундый яхшы кәеф булсын өчен? Яхшы кәеф булсын өчен эштә изге уйларың булса, изге ниятләр белән уянсаң, кешегә гомумән дөньяга яхшы теләкләр белән уянсаң, үзеннән үзе рәхәт. Начар уй белән уянның, или берәрсе турында начар уйласаң, үз-үзеңә уже нирәк була. Үзеңне ашыйсың, мен кыен була. Шуңа күрә мин быелдан гомумән икенче принцип белән яшим. Һәрбер бәлки генә әйбернең куанычын күреп шатланып яшәрем. Һәм бөтенләрдә куанам. Әйе, әлбәттә һәр нәрсәнең кадерен белеп, һәр минутның, һәр секундның әлбәттә инде рәхмәтле булып яшәргә кирәк. Әйе, анысы дөрес. Әнвәр әфәнде, берничә көн элек сезгә Башкортстанның халык артисты дигән бик тә мактаулы һәм дәрәҗәле исем бирелде. Чын күңелдән котлыйбыз сезне. Рәхмәт. Һәм инде менә киләсе сорауны сезгә миңа калса бик еш бирәләрдер дип уйлыйм. Популяр булуның сыры нәрсәдә? Популяр. Дөресен әйткәндә, менә мин аны гел уйлыйм, популяр булам дип минем андай уйда юк иде. Мин эшләргә дә эшләп, мин һәрвакыт үземнең эшемне эшләдем. Ну, хәзер инде барысы да популяр дигәч, бәлки популярный мындыр да. Ул популярный белән теге не популярный бар, менә допустим, Салатовлар бар. Алар популяр легендалар алар. И безнең шур артистлар. Ул ике әйбер. Алар мәңгелек. Бу популярностьны тоторга әле бик күп кешеләр кирәк. Ул әле син популяр булдың да сразу известный әйләндең дип аталмый. Шуңа күрә аның нәйсәре күп иттереп эшләргә. Эшләргә, урысча әйткәндә работа над собой. Курыкмыйча, кулыңны аска төшермичә, теге кул селтәмичә бер нәрсәгә дә эшләргә. Ну, опять-таки әйтәсем килә, ул ният. Күңелдә изге ният бар икән, яхшы уйлар икән, була. Кайчандыр булса да бар була. Һәм тагын бер әйберне искәртеп үтәр идем. Миңа калса сезнең әле популяр булуыгызның сире тамашачы белән бер дулкында булу һәм инде иң мөһиме тамашачыны ярату. Анысы тамашачыны яратмыйча сәхнәгә чыгуның аның мәгънәсе дә юк. Безне укыганда өйрәтәләр иде теге артист кеше нидән аз гына бигрәк булган, сәхнәдә бигрәк бит инде залдан тамашачыны. Җырчыда артистта булырга тиеш бигрәк дип. Мин аның белән генә нитәлмәйм, киңәшләшәлмим, чөнки кеше белән син бер волнада булмыйча булдыра алмыйсың. Шунда гына була, менә мәшкиле сәхнә белән зал бергә мәшкиләргә тиеш. Ул бөтен шулай переливация итеп шулай. Шунда гына була, аларны аңласаң, безнең тамашачы белән минем фикерләр, күзләр туры килә икән, шунда була. Җыр һәм инде иҗаттан кала сезнең тагын бер шөгылегез бар икәнен беләм. Ул да булса иске акчалар җыю. Һәм инде әле сезнең бер хыялыгыз да бар икән бит, Әнвәр әфәнде, моны безнең тамашачыларыбыз беренче тапкыр ишетәләрдер дип уйлыйм. Сезнең шәхси музей ачасыгыз килә икән. Менә бу хыял, менә бу белмим инде, менә шушы шөгылегез ничек барлыкка килде? Бәлки ниндидер тәргиш булгандыр. Ну, мин үзем теге авыл баласы булгач, минем хыял әле качан бар иде, мин аны 1-2 ел гына җыя башладым әйберләр. Онда акча гына түгел. Бүтән элекке әйберләр, элекке заман белән бәйле, мин кайда күрәм, мин инде җыярга тырышам. Эзлим, сорашам, кемнәр үзләре бирәләр. Шулай, ну, минем хыялым бар, үземнең ихатамда, үзебезнең. Сезнең авылыгызда булай дәйме? Авылда әле мин уйлыйм, менә әниләрнең йортын, бәлки музей кебек тә мин аны эшләрмен. Минем бар шундый хыял, шундый йортны үземнең ихатамда төзергә. Бәлки генә йорт, ул инде музей кебек була. Бөтен сәкеләр, паласлар, шундый ниләр белән, шундый ниятем бар. Менә хәзерге вакытта ничә экспонат инде җыелды? Шама белән. Әле шамалап әле бик күп түгел, бәлки 40 тирәсе шундый рәкымнар вакыт төрлесеннән монда. Шул паласлар, элеккеге самауырлар, шундый
шундайрак нигәрдән или теге жөнерли торган җайлар шундайрак әйберләрдән. Димәк, тамашачыларыбыз үзләрендә булган шундый иске әйберләрне сезнең концертларыгызга килеп, аларны бүләк итә ала. Онсы да бар, әйме? Иң зур бүләк була. Иң зур бүләк булачак, әйме? Әйе, анысы да. Сезнең белән без әйтеп киттек, Казанда гастрольләрегез инде тәмамланып килә, ә Татарстан буенча гастрольләр булачакмы? Татарстан Алла бирсә без апрельдә башлыйбыз. Менә бер безнең Әлмәттә булабыз да, шуннан соң 12сеннән безнең Ознакаяклары бугай Татарстанда булабыз. Чистайлар булырга тиеш безнең Татарстанга концерт куймыйча булмый. Бу минем хыялым бит Татарстанда концертлар куйып бирергә. Кайчаннан бирле, шуңа күрә мин яңгы шуларга ирештем шушы ниятемә. Әнвәр әфәнде, менә без инде беләбез, сез социаль челтәрләрдә дә бик актив эш алып барасыз. Менә монда да бүген килеп кердегез, безнең студиябызны төшердегез, әйме? Гомумән социаль челтәрләргә зур урын бирәсезме һәм күпме вакытыгызны ала ул сезнең? Социаль челтәрләр дөресен әйткәндә вакытны күбрәк аладыр. 70% дажыдыр. Мин алардан Instagram рульда да, өйдә дә, ятканда да, уянганда да Instagram. Мин бит үземнең алып барышым юк Instagram. Кайбер артистлар кебек минем юк. Миңа тәкъдим итәләр, Әнвәр, ни өчен алып барасың? Мин үзем кеше белән аерылышым килә. Кайбер сайтта Әнвәр комментарий язма, ни кирәк ул сиңа язсыннар. Мин алар бит язгач, анда элемтә булырга тиеш, шул теге общение. Әлбәттә инде тамашачы белән сез аралашырга яратасыз. Нәрсә язалар алар, кемгә нәрсәдер ошый, алар мине ничек әйтим икән? Менә начарны язганда мин үземә барып ниләр эшлим. Үземне шомартам дим икән менә шу комментарийларга карап. Кемгәдер бу ошый, кемгәдер үземә мин вывод ясыйм. Аларның ниләренә карап. Аңлашылды. Әнвәр әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әлбәттә инде менә шушы һәр башлангычыгыз хәерле, матур булсын. Амин. Рәхмәт. Без шушы урында социаль челтәрләрдәге соңгы яңалыклар белән танышырбыз. Эфирда Йолдызлы Instagram. Йолдызлы Instagram кабат сезнең белән. Аюны да биергә өйрәтәләр диләр мәле. Халкыбыз зур ихтирам ва хөрмәт күрсәткән. Сабан туйларында бәйрәм күрке булган атларыбыз да татар халкының девизы «Алга» сүзен зур итеп кыр уртасында язган. Ә сүз тигез һәм төгәл язылсын өчен сылы белән җиргә хәрефләрне язып чыга оештыручы. Кем белә, бәлки әлеге күренешне Гиннес рекордына да кертерләр. Хайваннарны барлык кеше дә ярата дисәк, ялгыш булмас. Бигрәк тә нәни чакларын. Һәм шуңадыр да инде киләсе видео язма 50 меңгә якын карау җыйган. Йырткыч хайваннар да бүгенгесе көндә игътибардан читтә калмый. Балык бистәсе районында урнашкан экопаркта кеше туганнарыбызга аеруча хөрмәт күрсәтелә. Юкка гына 12 меңнән артык подписчигы булмас иде. Сокландыргыч, кызыклы, мөләем дусларыбыз. Шуңадыр да инде әкият мультфильмнарда иң еш персонажлар менә алар. Шундыйларның берсе Шалкан әкиятен актерлар гаиләсе Артем Пескунов һәм Резида Саляхова уллары Оскар белән куя. Анда да бит күсе үзе ярдәм итә. Сезнең белән мин Алия Собулашам. Instagram йолдызларын бергәләп күзәтик. Табигатьнең яңарыш кичергән мәле. Кояшлы матур көннәр, язгы назлы җилләр күңелләребезгә шатлыклы хисләр белән гитсен. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгегә кадәр саубуллашабыз.